Аксубай районы Иске Кармәт авылында Хәсән Туфанның туган авылы, менә Хәсән Туфан музее янына килеп җиттек. Һәм Хәсән Туфан музеена мин кирип барам. Хәсән Туфан музеенда тәгъзиме туташ дип әйтим әле. Әйдә безгә җаным күрсәт әле. Нәрсәләр бар монда? Хәсән Туфанның шәхси әйберләре бармы? Хәсән Туфанның үзенең шәхси әйберләренә килгәндә, мин сезгә хәзер менә бу музейда, бу залда күрсәтәм. Хәсән Туфанның үзенең шәхси киемнәре, баш киеме, өс киемнәре, аяк киемнәре, аның кәнәфиләре, аның хатынына беренче бүләк иткән редикуле. Алар өйләнешкәчтендә иң беренче бүләк иткән редикуле. Аның шкафы, аның кызгысы, шушы шкафта 500 дәнәдән артык китабы, үзенекеләр. Хәсән Туфанның хатынының кагазлары менә аның эш урыныннан куылган кагазлары, квартирасының куылган кагазлары барсы да Хәсән Туфанның үзенеке. Һәм менә инде 2000дә аның эш өстәле Хәсән Туфанның язган үз куллары белән тотып язган машинкасы. Шул ук вакытта Габдулла Тукайның премиясе да бездә. Шул ук вакытта Хәсән Туфанның Себердән кайткан, бер үзе тегеп киеп кайткан күлмәге. Ул кайткан вакытта кайта абыйсы янына Уралга, Лысва шәһәренә кайта. Лысва шәһәреннән абыйсы менә шушы күлмәкне кигереп, аны Казанга сата. Бу төрмә менә бу төрмә түгел, бу бит инде 10 ел сөргенгә сөрелә. Ул бит анда көтү йөри бит инде төрле эшләр башкара. Ул бит 5 ел төрмә утырганнан соң 10 ел сөргенгә җибәрелә. Менә шул сөргеннән кайткан вакытта үзенә үзе менә шушы тукыманы сатып ала һәм шул тукыма белән үзенә үзе күлмәк тигә шул тукыманы. Һәм менә монысын инде анарга абыйсы бирә Казаннан кайту өчен менә күлмәкне абыйсы бирә. Бу Хәсән Туфанның йорт нигезе. Шушы йортта аның урында йорты була, ләкин ул янып китә. Бу урынга бүтән кеше йорт сала алмый. Соңыннан инде менә шушы йортка, урында йорт музее булдыралар. Беренче директорыбыз безнең булды. Беренче директорыбыз менә шушы музейны башлап йөрүче, бүтән менә шушы әйберләрне бертекләп җыючы Рушания Фатовна Минханова. Һәр даим музейда эш бара, төрле кичәләр үткәрәбез, төрле мероприятиялар үткәрәбез. Кунаклар Казаннан да кайта инде. Казаннан да кайта. Быел үткән елны Хәсән Туфанга багышлап корбан чалдык. Шулаймы ни? Хәсән Туфан рухына багышлап үземнең йортымнан корбан чалдык. Һәм инде шушы корбанны без матур иттереп, зур иттереп Хәсән Туфанның үзенең йорт музеенда үткәрдек. Төшегезгә керәме Хәсән Туфан? Хәсән Туфан бер генә тапкыр минем тешемә керде. Ничек керде? Былтыр минем тешемә керде. Шулай утырабыз, имеш, ул минем министрның бер башына утырган, ул икенче башына утырган. Самовар, җәймәләр шулай иеп куйган, ул чәй эчә, шушы җәймәләр белән чәй эчеп утыра. Нәрсә әйткәнен дә белмим, шушы җәймәләрдән сындырып алып, җәймә белән чәй эчә. Мин инде уйладым да мәйтәм, нәрсә эшләргә инде мәйтәм, бу нәрсә бер апага да сөйләп карадым мин аны. Һәм шуннан соң инде ул синнән бер нәрсә булса да өмет итә торгандыр дигәчтән, без инде менә аларга корбан чалдык. Корбан чалдык. Бик зур эшләр эшләгәнсез. Бу нәрсә була инде безнең тәгъзиме? Бу Габдулла Тукай премиясе, Хәсән Туфанның Габдулла Тукай премиясе. Ничәнче елда бирелә ул? 66 елда. 66 елда.